Маса Celil Kızıl Ramaşka. Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар. Йылмайып, хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Наслады җил аларны, тибрәтеп акчукларын, таң сипте эсләренә, хуш исле савчыкларын. Чәчәкләр кәефләнеп, җәй генә селкенделәр, һәм кинасында гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак тигел моңаеп, утыра ромашка кызы. Тикчуклары ак түгел, кан шикелле, кып-кызыл. Ромашкалар барда ак, айрылмый бер-береннән. Ничек булай бер үзе ул кызылдан киенгән? Ромашкалар әйтәләр: "Син сиңелкәй, нишләдең? Нидән кызыл күлмәгең? Нидән алсу тесләрең?" Кызыл ромашка әйтә: "Төнле минем янымда ятып батыр сугышчы, атты дошманнарына. Ул бер үзе сугышты, 15 окчуга каршы. Чигенмәде, тик таңда яраланды кул башы. Аның батыр алканы тамды минем чукларга. Минем кызыл күлмәгем бик охшады чулпанга." Егет китте, мин калдым. Канын саклап чугымда, кемдә аны сагынып, балким мин таң нурында. Рәхмәтегез.